Исәмсез сіз ТМТВ телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Бүген бездә кунакта бик затлы ханым, Татарстанның халык артисты, татар эстрадасының йөзек кашы Зәйнәп ханым Фәрхетдинова булыр. Ökünüşke yirken kalmasın Yanıklar havan şulikenler Kışıtkanlar havan şuliken Turşilerge selam birim desem Kimler isen kimler Исәмсез Зәйнәп апа, бик зур дәрәҗә. Бүген безнең студиябызда сезне күрү, бик зур рәхмәт әлеге интервьюга ризалыгызны бирүегез өчен. Бик тиздән сезнең сольный концертыгыз узып китәчәк бит инде, әйме? Һәм әлеге очрашуны сезгә бәләкәй генә бүләк тапшырудан башларга рөхсәт итегез. Рәхмәт. Бу безнең тапшыруыбызның партнеры Кейн компаниясе, ул Татарстандагы рәсми дистрибьютор. Алар менә хәзер килеп керәләр безнең Татарстанга. Исәмсез, хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Сез бит гел үзгәреп торасыз, Зәйнәп апа. Шуңа күрә бу сезгә туры килә торган бүләк дип уйлыйм мин. Рәхмәт, рәхмәт. Зәйнәп апа, менә сез һәр вакыт ниндидер яңалык эзлисез. Ул сезнең образларыгызда, ул сезнең иҗатыгызда. Нәрсәдән килә бу? Сез булай гади тормышта да шулай бугаймы? Хәтта менә сезнең концертта сәхнәдә булмаган вакытта да сезне очратсагыз, сез һәр вакыт бик савыклы киенгәнсез. Ниндидер изюминкасы бар стилегезнең. Мин инде моң, җыр турында, репертуар турында хәтта әйтим дә әле монда. Стильдән башладыгыз инде, рәхмәт. Инде нәрсә әйтәсе килә. Авылда үскән бала, беренчедән ул авыл тормышы белән генә түгел, әлбәттә нәрсәдер эзләнеп, ул һаман матурлыкны, яңалыкны күрү өстендә дә эшләүнең бер нәтиҗәседер инде. Мәсәлән, шәһәрдә үскән бала ул матурлык белән туган кебек тоела миңа. Мәсәлән, барыбер теге ничектер шәһәрчә. Ул чыккач инде пычракка басмай, җылы су, мәсәлән, инде элекке борынгырак теге чырларны алмыйм инде мин. Ул вакытта төрле хәл булган. Шуңа күрә ул ничектер анда стабильлек һәм икенче төрлерәк караш булгандыр. Менә бәлкем менә үзгәрүчәнлекне дип әйтәсең син әйме? Шул авылда үсеп, бәлкем һаман галуш киясе килмәү, матур туфлидә киясе килә бит инде. Кыз балаларның бигрәк тә матур күлмәк тә киясе килә. Менә мал-туар янына чыкканда анда берничек тә матур киенеп тә чыга алмыйсың. Мәсәлән, бакчаңа чыкканда да шулай ук үзенең стиле, бакча стилендә чыгасың бит инде. Мәсәлән, шул теге урамда йөргәндә дә шул аларның да йогынтысы булгандыр инде. Мин хәер бик каты үзгәрдем дип әйтә алмыйм. Шул кечкенә чактан ук ниндидер чынлап та кечкенә чагымнан ук үзгәрергә теләге барыбер булды һәм моңарга бик күп булды ниләр, сәбәпләр. Тәргечләр күп булды. Беренчедән мин бит инде Үзбәкстанда тудым. Анда бер классны рус мәктәбендә укып, хәзер авылга кайтып, һәм шундый менә бу төрле националь
атмосферада, сферада булу, ул бик нык йогынты ясый әлбәттә. Һәм менә шуларында йогынтысы булмый калмагандыр дип әйтәм мин. Минем әнинең шул Үзбәкстанда торганда алган француз ниләре бар иде. Күлмәге бар иде. Аның менә шундый планкалы, алдан бик матур шундыйрак төстә һәм шундый жабо белән эшләнгән тагын матур шигүле, ниндидер эксклюзив кына бер 2-3 костюмы сакланган һәм бер бик матур кара француз плащы. Аның эчендәге сырган материалы, әйме, мин әле андый сыйфатны әле бүген дә тапканым юк үзебездә. Күргәнем юк андый нине плащ, пальто кебек ул. Аның затлылыгы, аның матурлыгы, аның фасоннары, аның материалының зауклылыгы, менә минем бүгенге мин аны саклап тордым. Бик озак сакладым. Менә шушында Казанга укырга киткәнчегә кадәр мәйтәм, әни бераз гына әйткәч, мин моны бары киям дип йөрдем. Һәм ул аны шул теге яра балам, инде Казанда башка бер тавырсың дип ул аны бер шырында, яз шырында нидер юклык булган, кытлык шырында дип әйтәйин. Таба алмадым бүтән әйберде шуны кискән дә, шул плащ пальтоны улан умарталары өстенә япкан. Шундый инде шундый моментлар алар барсы да үзләренең йогынтысын ясамый калмагандыр. Шулай төрле булды, төрлечә әлбәттә бер төрлекне яратмыйм. Идә дә әлеге дә бая шул хатын-кызлар күбез шулайдыр инде. Бердә булмаса, бер урыннан икенче урынга теге җиһазны алып күчереп куйсаң да ничектер, штораларны алмаштырып элеп куйсаң да ничектер башкачарак һәм бер төрле ям истәп куйган кебек шулай бит. Кайф инде ул бер төрле генә түгел, әлбәттә язгылыкта инде теге яшча күзләрендә көччә дигәндәй шулай инде Лилия. Шулалар бу тормышта кешенең бала чактан ук үзенең шул сферасы булган шул ние беренчектә йогынты ясамый калмый, барсы да алар влияет на формирование личности. Әле сезнең тормыш юлыгызда шул кадәр кызыклы, шул ук Үзбәкстанда яшәүләрегез, сезнең беренче класска кадәр менә әле кадр артында да әйтеп утырдыгыз, күз алдымда тора тюльпаннарның чәчәк атып утыруы. Ул шундый якын кебек, ул шундый ерак дибме? Һәм булар барысы да әле бу сезнең тормышның теге мин белгән өлеше генә, әле без белмәгән катлаулы моментлары, бормалы моментлары күпмедер, әйме? Төгәмме менә карыйм һәм сыкланам һәм сезне тәнкыйтьләп тә язалар инде. Бу кыю стилегез, кыю адымнарыгыз, экспериментларыгызны һәм мин уйлап куям. Мәйтәм, менә мин Зәйнәп апа яшендә Зәйнәп апа кебек булсам, шундый мәйтәм горурланыр идем. Һәм өчен күңелдән аңлам менә шулай тәнкыйть язучыларны. Сез үзегез ничек укыйсыз бу тәнкыйтьләрне? Гомумән үзгәреп торган кеше ул һәр вакыт теге күз өстендәге каш кебек, ул һәр вакыт игътибар үзәгендә бит инде. Шулай инде, һаман телевидениедә менә бит әле менә насыйп булды тагын сезнең белән очрашып, инде кичерилеп килеп менә бүген дә очрашып алу тагын бер халыкка безне инде күрсәтә, тагын мәйдә нәрсә турында сөйләргә, мәйдә Лилия миңа нинди сораулар бирер микән? Уйлап карасаң, барсы да таныш кебек, барсы да үтелгән, барсы да күренгән, шул ук Зәйнәп нәрсә сөйләр микән дип, әлбәттә аны тыңлап кызыксынып караучылар әлбәттә ул инде бүгенге көндә дә бар һәм мин инде тыңгысыз шул яктан әлбәттә бер төрлелек дибез бит инде иҗат кешесе генә түгел, иҗат кешесенең дә төрлесе була. Бер төрле менә ул образын сайлай да, шул юнәлеш буенча мәсәлән йөри тапты, мәсәлән, юлны. Ул сәнгатьтә ул начар түгел ул. Югары шундый ук бер нәтиҗәләрне алыр өчен шул үз стилендә эзләнеп, үзенең нәрсә теләгәнен белеп эшләү, яшәү ул мөһим. Бик кирәк. Теге төрлечә эзләнү ул инде югалтырга гына мөмкин кешене.
югалып та калырга мөмкин кеше. Башкаруга килгәндә, мәсәлән, җыр мәсьәләсендә үзенең җырыңны, неңне кешегә тәкъдим итү мәсьәләсендә әйтәм инде мин. Булай кием шул теге киемнәр мәсьәләсендә инде килгәндә, без инде беренчедән хәзер замана шулай ук бик тиз үзгәрә. Таләпләр генә түгел, бу таләп түгел инде, диктовать итәләр бит. Мәсәлән, модада да нидән төсләр. Бүген генә менә карыйсың, менә шушындый төсләр белән яз көнендә күлмәк тектергән идем, әйтергә кирәгәйме. Яңадан күпмедер үтте, яңадан алсурак төсләргә күчтек, яңадан көрәнрәк төскә, көрән дип инде коричневый дип әйтгәндә. Мәсәлән, шулай итеп күчә-күчә без үзебез менә мохтаҗ, менә шул ниләрдән арынып торырга бераз гына. Мохтаҗ без менә бу диктовкага. Һәм менә шушы кыю экспериментларны еш кына тәнкыйть утына да тотып алалар. Ләкин сез нишләптер теге кайбер артистлар, мәсәлән, усал тәнкыйть ясалар, шундый усал итеп җавап кайтаралар, ансында күрәмиме? Ләкин син апанчыктыр тыныч карыйсыз бугай, бәлки шулай тоелаганадыр безгә. Ул инде тәнкыйть булмыйча бернинди үсеш юк. Тәнкыйть булырга тиеш ул. Тәнкыйть булырга тиеш. Чынлап та менә карап торасың да, бәлкем ул нене килешми торгандыр да дип тә уйлыйсың. Эксперимент ясарга кирәктер дип уйлыйм. Барыбер шул экспериментлар белән дөнья алга бара бит инде. Әйе, шуңа инде. Аның барсында таңлыйсың инде. Юк, инде талашып утырып. Мен талашу минем нидә түгел ул. Хукугызга туры килми сезнең. Хукукка туры килмәй. Әлеге мизгелләрдә тапшыруның матур, зәвыклы партнерына рәхмәтләребезне әйтеп үтәсе килә. Кейн Hair Татарстан, Татарстандагы Кейн брендының рәсми дистрибьюторы. Әлеге бренд чәчләрне карау өчен профессиональ косметиканы 2009 елдан бирле тәкъдим итә. Зур ассортимент, 100дән артык чәч буяулары, шулай ук шампуньнар, кондиционерлар, бальзамнар һәм чәч өчен башка файдалы продукт. Матур булыгыз, үзегезне карагыз. Сез менә үзегезне менә шушы юлга ничек җыясыз, ничек чыгарасыз? Чөнки гелгелле сәхнәгә чыгасы килеп тормый торгандыр, сезнең дә андый вакытларыгыз күп була торгандыр. Ләкин сез менә һәрчак үзегезне тонуста тотырга тырышасыз. Нәрсә ярдәм итә? Нинди кагыйдәләре бардыр, бәлки кемгә өчендер киңәш буларак яңгырар? Кагыйдәләр бар. Барыбер кешенең үзенең иртән тордың теге бар кайфыңны үзеңнең нитергә кирәк. Планыңа башта бүген мин нәрсә эшләргә тиеш? Нәрсәләр куелган әле? Сез план корып яшисез. План корып дип инде плансыз булмый инде. Вакытында барып җитәргә кирәк. Кешене бер подводить итәргә ярамый. Мәсәлән, шулай бит, сөйләшкән сен икән, аны үтәргә кирәк. Андый җаваплылык күп инде. Әлбәттә, үз өстеңә алгачтан инде аны эшләп чыгарга кирәк. Ул бездә дә шулай инде. Башта планлаштырып теге, бүген мин нәрсә эшләргә тиеш, кичтән үк иртәгә мин нәрсә каралган әле минем дип бөтенесен планлаштырасың инде. Һәм шул план белән үзеңә әлбәттә башыңа орта икән дару ичеп куясың инде. Шулай. Җыясыз үзегезне. Әйе, бик теге бара алмаслык дәрәҗәдә теге ниткән юк инде, алай менә салкын тиюләр инде ул була торган хәл, ансы инде адым сайын. Мин нәрсәгә бирәм бу сорауны, чөнки без сезнең белән бер видеоматериал, бер клип төшергәндә, безнең кызлар иртәнге 6да сезгә визаж куйган иделәр. Һәм мин инде Зәйнәп апага шалтыратам, курка ничек булыр икән, шулай 6да ук кызу төшкәнче эшләп калсак дип. Һәм сез бер сүзсез, шул минуты, сәгатендә җыендыгыз, 1 минутта соңга калмыйча киләсез һәм эшлисез. Менә сез съемочный площадкада иң зур хөрмәт уята торган артистларымның берсе. Ничек шулай булдыра аласыз һәм менә бәлки шулай булдыклылык сезнең бүген уңыш серегездер.
Бәлкем шулайдыр да, мин теге барыбер вакытында тырышам инде. Йокыдан торырга авыр әлбәттә, һәркем өчен инде. Һәркем, мин үзем теге әйтәләр бит, жабырнык түгел, мин саба, төнге кош. Шуңа күрә иртән барыбер авыр инде торуы. Тырышам инде, кирәк булгас. Кирәк дисең, әйе, кемгәдер салмыйсың инде. Иҗат дисез. Әйе. Иҗат инде янып киеп яшим инде. Әлбәттә, кайберләрен монда мин җитешмәгәннәрен, өйдәгеләрен инде әлбәттә башкаралар. Ниләр? Егетләр, әйе, әйтсәң. Зөфәр тоже шулай әйтсәң. Башкарга мөмкин. Әле кайттым да нидән. Мен әйтәм, минем үземнең туалетым, анда инде туалет ватылганга ярты ел инде, ярты ел. Шул туалетны рәтләп куючы юк. Мен әйтәм, мин моңарга өйдә калган кешегә, Зөфәр өйдә калган. Ишем пошайын, мен әйтәм. Ишем күптән рәтләп куйган булыр инде. Бөтенләй белән чыгарып, менә все булды дип мастер чакыртмыйча да мәсәлән. Шул элементарный кайбер әйберләрдә инде иш пешеп теге нитеп тә куясың әйткән. Шулай. Әйе. Мин күргәнне син күрмисеңме дисең ди мин. Мин дә үземнекеләргә кайвакыт. Мин күрәм, син күрмисеңме? Шулай. Шуңа бу да менә кайттым да нидән әйтәм. Менә әйтәм, шушыны мин күптән инде эшләп куйган булырым дип кулым иратлар хас әйберләрне, шулай итеп йөрисең инде, нитеп сүгеп куйган буласың. Үзеңне сүгеп куясың. Нигә кирәк инде ул сиңа дип куясың кайвакыт инде ризалашкан вакытта. Шулай да яңадан шул әлбәттә төп бурычым минем инде сәхнәдә мине җыр белән көтәләр, һәм инде шуңа күрә мин сүз белән әйтеп бетерә алмаганын җыр белән әйтеп бетерергә тиеш. Шуңа күрә мин моны ул җырымны Россиябезнең төрле төбәгендә яши торган халыкка барыбер алып барып җиткерергә тиеш. Алар көтәләр, алар инде әлбәттә һәрбер очрашудан нинди дә булса үзләренә ям алып, менә шушы рәхмәтле сүзләр белән кеше шулай сине озатып кала да, шуннан соң яңадан кабат синең эшең канатланып кайтасыз. Бушка үтмәгән көнең, һәм чынлап син дөрес эшләгәнсең икән, мин дөрес эшләгәнмен бу эшемне, Аллага шөкер, бу эшне без эшләдек дигән, без булдырдык дигән ни белән шул нигә баргач инде, һәм шулай итеп яңадан барлык эшеңә нәтиҗә сыңлашасың. Башта кирәк һәм шулай булырга тиеш икәнен инде аңлыйсың, һәм шулай дәвам итәргә кирәклеген. Әйе. Сизелми дә көннәр үтеп бара, кемнәр генә аны санаган, мәхәббәтне бәреп хыялларга, җил давыллар үтте арадан, көтәм сине инде күптән. Менә сез искә алып үттегез, Зөфәр абый турында. Ул елларда эстрадага сез шулкадәр көчле, ташкын булып килдегез. Шын менә ир-ат тавышы, баритон дип атала бит инде, алаймы? Һәм сезнең шуның хәтлек матур үзегезнең тавышыгыз, һәм тамашачы үлеп гашык булды сезгә дә, Зөфәр абыйга да. Һәм искиткеч матур дуэтлар туды. Ул дуэтлар шуннан да менә дуэт теге. Әйдә бергә җырлыйк әле дип, бүген кайбер дуэтлар шулай ябышкан кебек бит инде, әйме? Яра, әйдә бергә җырлап карыйк әле дип. Менә сезнең чиракта ул ничектер уйланылып, иҗади әсәр булып туган дуэтлар, нишләп дуэтлар аннан соң кимеде? Сүрелдегезме? Әллә инде тагын башка кешеләр үсә башлаган өчен кабатланасыгыз килмәдеме? Бәлкем ул берәр теге музыкаль әсәр эзләнү аркасында теге тукталып каласың. Шунлык белән дә булырга мөмкин. Без инде бер матур җыр әлбәттә эзлибез. Менә сөю җыры дигән бик матур җыр табылды, ул лирик, бик матур кабул ителә. Бигрәк тә Уфа тамашачысы, Башкортстан тамашачысы белән аның авторлары да
Башкортстаннан. Вот. Менә мәсәлән, шулай чыгып куя ул җырлар. Бик матур. Аны башкорт телендә дә җырладык әле без. Шулай итеп нәрсә әйтәсе килә инде. Тукталып калу булырга да тиештер ул. Бераз гына үзеңә нәтиҗә ясап, теге Бер төрлеккә кереп китмәс өчен әйме? Ниндидер бер эзләнү кирәк бит инде ул. Эзләнмичә булмый. Шуңа күрә булганнарын барыбер менә сорыйлар, аларын башкару бар инде. Шуңа күрә яшьләребез бик матур җырлары белән, дуэтлары белән килеп кергән ниләр бар, парлар бар. Кирәк дип түгел, план белән, расчет белән түгел, кайвакыт бер-берсенә бик шундый ятышлы гына тавышлар, матур итеп халыкка менә бүгенге көндә шулай бер кирәк калырлыгылары да бик күп. Иҗат бит инде ул туктап тормый, ул барырга тиеш. Яшьләребез яшь буын үсә, алар үзләренең менә шушы бездән ишетеп үскәннәрен, тыңлап үскәннәрен яңадан үзләренең тегәйтә интерпретация или мәсәлән үзләренең ишетү белән ничектер яңаша үзләренең авазларын катыштырып, әлбәттә алар тәкъдим итәргә тиеш. Шулай булганда безнең барыбер бөтен халкыбызның сәнгате ул бәйләнеп бер-берсенә төрле яңгырашлар белән шулай ул алып барылырга тиеш, ул туктап калмаска тиеш. Һәм инде менә шул яшьләр эзләнүләр белән инде әлбәттә матурлы җырларны тагын да тапсыннар, башкарсыннар һәм бездән дә яхшырак итеп башкарсыннар. Булсын андый моментлар, аларны бөтен дөнья күләм күрерлек иттереп, менә профессиональ әзерлек белән дә хәзерге бүгенге көндә тенденция менә бик шундый бер үк теге киле җырны төрле сүз белән җырлау ул инде теге кызык түгел. Мәсәлән, бер үк ки карасаң, эзләнеп карасаң, нәтиҗәсе карасаң, мәсәлән, кайбер не башкаруда, репертуарында шул бер үк интонация, бер үк ки, әмма сүзләре генә икенче төрле иттереп тәкъдим ителә. Ул теге шоу ясап, теге ни ул сизелми. Халык теге аны-моны кайрмый, әмма менә шуңа күрә безне бер төрлектә генә гаепләмәсеннәр өчен төрле ниләр әзерлек белән, әлбәттә профессионаллар үссә, ул безнең җырыбызны, сәнгатебезне гомумән менә шу бүгенге көндә безнең татар халкының нәрсә белән яшәгәнен, нәрсә белән сулап, җырлап, күреп яшәгәнен бөтен бүтән илләрдә күрерлек иттереп, шуның үстендә эшләргә кирәк. Бүгенге көндә менә мин профессионал күзлектән барыбер карыйм. Ничек булса да, әлбәттә мин үзем халыкчан тәкъдим итәм төрле ниләр, менә конкурсларга барып, караганда шундый нәтиҗә ясыйм. Безнең бик яхшы, югары дәрәҗәле конкурсларыбыз кимеде, бар иде. Алар әзерлекләре үзләренең безнең халкыбыз өчен тәкъдим итмиләр. Яшьләр менә алар миңа калса китәләр бүтән милләт кешеләре өчен үзләренең мөмкинлекләрен, талантларын бирәләр. Безнең халкыбыз өчен эшләмиләр. Шунлыктан безнең мин үзем нәтиҗә ясап, менә нинди әйтәсем килә, шул нәтиҗәсен дә әйтеп куйдым. Шушындый безнең үзебезгә сыйфатлы, шәп тавышлы ниләребез, җырчыларыбыз күренми башлады. Аны эзләргә кирәк. Без сөйләшкәндә дә әле кадр артында да бик зур юл үтәргә тиеш артист, тамашачы күңеленә барып җиткәнче шул җырын сатып алырга, аранжировкасын. Ярый, сезнең улыгыз талантлы, аранжировкаларны улыгыз ясыймы? Бу шактый озын юл, шуңа күрә яшь кеше дә уйлыйдыр инде. Тукта әле тамашачы алырлык, тиз генә алырлык җыр эзлиме әле дип. Сез шулай уйламыйсызмы? Тамашачы тиз генә алырлык. Тамашачы тиз генә күтәреп алырлык җыр җырлыйм әле дип. Катлаулы җыр җырлаганчы менә шалт кына тиз генә үтеп килә торган җырны популярлык белән теге бүгенге тамашачы тартып алды да шуны җырлый. Барыбер менә профессиональ күзлекнең әзрәк аермасы бар. Аны онытмаска кирәк. Чөнки сиңа каядыр берән чит илгә барасың икән, синең ул теге попса или там шундай җиңел генә әйбергә карамыйлар. Таләп итәләр
бүтән төрле Зәвык. күзлектән чыгып таләп итәләр. Менә шундый нине юлны шул уровеньны бетермәскә кирәк. Әлбәттә, менә шуңа күрә әйтәм бит инде, министрлыклар безнең аның үстендә бик нык эшли башладылар. Бик тә куанычлы. Чөнки кая барсаң да ике ноталы җыр белән генә мәсәлән барыбер кыен. Була ул кая барсаң да менә шул сиңа барыбер икенче яктан, профессиональ яктан бүтән җирдә синең базаң, синең нинди мәктәбең, нинди менә шул яктан нәтиҗә ясап, ничектер нитәләр, сөйләшәләр. Ул бүтән өлкәдә дә шулай ул. Әйе, шуңа күрә әйтәс килгән нәрсә менә без бит менә ике төрле сүздә, телдә сөйләшергә мөмкин. Син бүгенге көннең популяр музыкасы турында да шул яктан чыгып та сорауларыңны биреп әйтәсең, әйме? Кайвакыт минем инде кыстырып куясым килә. Югары дәрәҗәле профессиональ как-то караш белән тәрбияләнгән буын өстендә эшләү турында әйтәсем килә минем. Ул турыда безгә тукталып калырга ярамый, хәзер бигрәк тә эшләргә кирәк шуның юнәлешендә. Чөнки безнең халкыбызның җырларын куркмыйча, оялмыйча матур итеп җырларлык яшьләребез, алар тартылсыннар, менә үзебезгә тартылсыннар, бүтән милләткә китеп бармасыннар. Яки бүтән милләт җырларын җырлаганда да безнең үзебезнең җырларыбызны тиешенчә матур итеп җырларлык кадрларыбыз булсын һәм менә шул вакытта безнең йөзебез, сәнгатебез, безнең барлыгыбыз менә күренеп торачак бүтән дөньяда. Bulsam bozulmam, yine paradaymam, yanımda sin Менә сәйтәс бездән дә яхшырак җырласыннар дип, монда сезгә кадәр Зөфәр абый Хәйретдинов булган инде, һәм без Яңа Йолдыз проекты турында сөйләштек, һәм Яңа Йолдызда тәрәзәңә ай килер дигән җырны бик заманча итеп башкарган иде бер кыз. Һәм Зөфәр абыйдан сорыйм, Зөфәр абый Хәйретдинов төркем иде ул, аның укучылары. Сезгә җыр ошадымы дим инде. Ул әйтә, Зәйнәптән дә яхшырак, ул җырны беркем дә беркайчан да җырлый алмаячак ди. Һәм менә шул үзегезнеке иткән һәм халык күңелендә нәкъ менә беренче мелодиясыннан нәкъ менә сез күз алдына килеп баса торган җырларыгыз сезнең репертуарда бүген Аллага шөкер шактый. Берәрсенә генә тукталып, бәлки аның ничек тууын, ничек халыкка чыгуын, нинди этапта язылуын бүлешә алмассызмы икән? Андый җырлар инде күп. Менә мәсәлән, янкеләр һаман шул икән, ләкъшытканнар һаман шул икән. Минем өйдә ул җырны тыңлаганда бөтен кеше елый. Ул шуның кадәр һәрбер кешене туган нигезенә алып кайта торган сүзләр. Әйе, сүзләрдән дә күп тора. Әлбәттә, сүзләргә бәйләнеп тулган мелодия килер инде. Әгәр дә тәңгәл килсә дибез бит инде. Әлбәттә, матур була. Ул җырның тарихы инде хәзер онытылды да, Асия Паянусова сүзләренә инде ул Венер Мөхәммәддинов бу Себердә яшәп иҗат итүче, һәм анда балалар белән дә шөгыльләнеп, үзенең бөтен гомерен шул сәнгатькә бүләк биргән безнең авторыбыз, ул инде җыр авторы, язды махсус минем өчен яздым диде ул аны. Сезне күз алдында тотып. Менә шул күз алдында тотып, тавыш мөмкинлекләрен, теге тембрны шулай күз алдында тотып язылган әйбер, әлбәттә, барыбер уңышлырак була инде ул. Менә шулай һәм ул бик яхшы гына халыкка керде, әлбәттә. Бусы да куанычлы. Андый җырлар бар. Менә бу алкаларымны ничектер без Азат белән Хусаинов иске квартирада торганда, әле ул безнең белән эшләгәндә, безгә килгәч, мин аңарга бер-ике фразадан торган ноталарымны бирдем. Мен әйтәм, шулай, бер-ике, юк, мин куплетнымы бирдем аңарга, припевмы бирдем.
Мен шулай дип үземчә әле ул вакытта әзрәк нота белән төткәләп, карады. Чөт монда митинг закаручклары гына инде дигән була. Но мин анда шушы алкаларымның җырын күңелмә килде дә яздым да, шулай онытканчы ничектер диктофон булмаган инде ул вакытта. Төртеп куйдым мин аны. Шуннан соң килгәч бирде. Яра, мин бу готовый булган инде бу. Диде дә, мин моны яра, мин төзәтәм диде дә, шулай ул аңарга кушып үзенең нин язып бетерде. Ул җыр менә шулай туды ул җыр. Яңадан инде ул яңадан Азат Хөсәйнов киндә мин практически мен да үзгәрттем инде диде. Әмма менә шул кай вакыт менә шул күңелдән бер-ике генә ни юл туып куя да менә шуны күрсәтәсең дә шул нигезгә алынып җыр туып куя инде әлбәттә. Ул да яхшы, менә ул да начар җыр булмады барыбер. Менә аның профессионал үзенең теге аккордлары белән әйтергә кирәк. Шул минем шул бәләкәй генә шул моң һәм менә шулай бергә тәңгәл килеп матур гына җыр туып куйды. Андый җырлар сирәк, әмма менә хыял дигән җырны яздым инде Ринат абый сүзләренә киен. Кай вакыт менә шулай укыдым да аларга, аның янына Ринат Мөслимов янына без ешкырып йөри идек. Зөфәр белән кирегез әле чәй эчәргә дип чакырадыр. Соң шунда да бит инде дворецта концерт та куйган булгач ничектер без якыннан аралаша башладык. Шул дворец спортының үзендә эшләгән булгачтан инде яңадан без аның белән шулай уртаклык сүз табып, ул миңа да әйтте ничектер. Әйдә үзең яз дип. Нигә үзең язмыйсың дип. Әйтә, бигрәк матур шигырь дидем инде мин. Укыдым да аның кырында ул укыды. Ашнан соң ярам итеп язып карыйм. Чынлап та менә ул тоже хыял минем күңелемә керде дә яздым. Хыялда булса да сагынып кайт син да әйләнеп. Шундан җырлап утырдым да кирип китте и язылып куйды. Менә ул әйтмәгән булса иде үзең язып. Мен бәлки ярар, бер авторга биргән булыр идем. Кай вакыт менә кешенең шулай дәртләндереп куюы, әйтеп куюы да әйтә. Халисә Мөдәрисова сүзләренә язылган көтәрмен дигән ритмичный җыры шулай ук менә сүзләре ошады да язып куйдым. Бар андый минем сирәк, әмма андый җырлар минем блокнотымда бик күп. Торалар, килер. Һәм инде үзенең шигырьләрен дә көтеп, берәр авторныкын алып, шулай ала бирсә, язып бетергән вакытлар да булыр. Кызык кына менә кайберләре генә шулай. Бөтен җирдә алай язылмый, кайберләрен менә шул килерен җибәрәләр дә автор менә шул җыр ошады, аранжировка эшләп бирә әле, менә шулайрак дип егетләргә әйтәсең дә инде шул телефон аркылы һәм шул кайбер ниләрен демкалар җибәреп шулай итеп нигенә шул телефон аша хәл ителә торган моментлар да бик күп. Бармы, мәсәлән, сезгә ясап җибәрәләр һәм сез аны бөтенләй алай күрмәгәнсез һәм сез аны ошатмыйсыз. Бар, андый җырлар бар. Икенче тапкыр яздырган аранжировкасы белән ятучы кайбер бер унлап мигән җыр ята. Алар теге алдым да мин аларны. Аны кеше эшләгәч аңарга бары түлисең инде. Түләүле, әйтәм, туктале бу әйдә икенче төрле эшлик дип алай эшләткән моментлар да бар инде, бар. Һәм сез бик озак сайлыйсыз бу җырларны. Монда кунакта Илнат Фәрхуллин булган инде. Мин нәкъ менә Зәйнәп апаны күз алдында тотып яздым җырды. Аңа җибәрдем һәм бары тик ярты елдан соң гына Зәйнәп апа, Илнат теге җыр әле синең җырламыйлармы? Кая эшләп карыйм әле дип әйтте ди. Аның бер-ике җыры шулай аранжировка саткан, мәхәббәт дигән җыр ята, тагын берничә җыры ята. Инде бәлки берәр сенә биремен, үзем вакытым булмаса. Сезнең Акбулат шулай иҗат итә, улыгыз. Иҗатта инде ул янып киеп яши, үзенең ниндидер стиле белән янып киеп яши. Үзенә генә шаган җырлары бар. Алар тоже шулай ук үзләре бергәләп утырып та ясаган аранжировкалар бар бугай. Булай үзе инде заказ биреп ясата, шулай ук нәрсә кирәк
әйтеп, аңлатып, үзенә нинди ритмда, нинди звучание булырга тиеш, нинди аккордлар, ну аккорд дип инде шул сөйләшеп. Тик торалар кемгәдер заказ биреп эшләтә инде ул үзе генә бөтенләй эшләми, аранжировкасын эшләми, бар үзенең генә ясаган ниндидер гади генә аранжировкалары. Ул анда гитарасын да үзе яздырып утыра әле. Гомумән тавыш яздыру буенча Акбулатның шактый уңышлы булган эшләре. Бер проект өчен безнең бер җыр язып биргән сезнең белән дуэт бала белән. Шундый матур итеп язган ул. Сезнең дә тавышыгыз шундый матур. Баланыкын да матур итеп кушкан. Балалар премиясе өчен. Инде студияда ул әле Бик профессиональ эшли дип аңлыйм. ул ымтыла, эзләнә, бик күп тикшереп, кайда ничек ясалган, ничек булырга тиешлеген эзләнеп, ясап, Аллага шөкер, шактый инде ул үсте. Минем күзлегемнән дә караганда, мин бит аңарга беренче җырларны ул студияда эшли башлаган вакытта ышанып тапшырдым. Шуңа күрә ул инде шуннан да ул аңарга бер ни булды, талчык әйбәтләргә. Һәм шушындый ниләр белән, эзләнүләр белән һәм үз өстендә тик тормау белән инде әлбәттә матур иттереп сводить итү, ул бик авыр студияда утыру. Җырчыларның тавышларын музыка белән бергә берләштереп, сводить итеп, ул бит окончательный теге Продуктны китереп бетерү. Продуктны чыгару, ул бит әле бик авыр. Тыңлаганда гына ул теге матур кебек инде. Мәсәлән, бик нык эшли торган эшләргә кирәк тавышлар бар. Аларын чистартырга кирәк тавышлар бар. Менә мәсәлән, мин аңа карап торам да, ой, мен әйтәм, бигрәк эшең авыр инде, мен әйтәм, бигрәк тә студияда утыручы ул звукорежиссерларның да эшләре бик авыр. Менә Акбулатка бер яктан ярдәм булгандыр шундый көчле әти, әни гаиләсендә үсү, ләкин икенче яктан бар шундай бер күләгәдә калу. Siz özünüz de büyük maştaplı kişi, Müzəffər abi şulay icadda idi. Akbulat mənə bu eyver bilən işraşmadı mı? Etmeyeyim mi sizə? Mənə sizin oğlu qızı itib barıylar deyib. Yok mu? Hələ kirsin çağırırlıq hissi gənə mi? Ул теге, Türlü vaxtlar buladır indi. Türlü vaxtlar була инде. Әле танып дәшләр әме, әле пләштән таныдылар ди, әле тавыштан таныдылар ди. Минем аркадан да сиеп киттеләр дип, тоже тавышын яратабыз дип әйтәләр дип. Шундый сөйләшләр бар инде өйдә утырганда. Кара таныдылар бит әле, кызык инде, әле пләштән истә калдырганнар, әле тавыштан истә калдырганнар дип. Шулай бар инде. Соң әлбәттә ул безнең инде иҗатыбызны хөрмәтләп, бик нык зур бәя биреп яши. Әлбәттә шуның белән тәрбияләнгән. Ул бит инде без бит өйдә утырганда инде физмат бетергән кешеләр түгел, яки строительныйны бетергән кешеләр түгел, без нәрсә турында сөйләшәбез. Без инде әлбәттә җыр турында, телевизорда җырлаган кешеләрне карап, аларны кай вакыт менә шундый обсуждениялар мәсәлән була, менә ничек булырга тиеш, кирәк малай, кирәк түгелме? Ул бит инде безнең үзебезнең семейный кругта, мәсәлән, ул бит инде шундый сөйләшүне тыңлап үскән бала, әлбәттә. Шуңа күрә инде ул күп очракта инде кайбер моментларда хәзерге яңа современный күзлектән карасаң, алар икенче төрлерәк һәм яхшырак, уңышлы, айыра белү яхшы моментлары да бар. Аның да. Шуңа күрә үз өстендә эшләсә кеше, әлбәттә, барыбер инде уңышлы була. Шулык менә Акбулат чирагында да бу минем шәхсән фикерем генә, ул миңа калса шул кадәр кызыклы, шул кадәр көчле музыкант, бәлки аңа ничек дип әйтим, әгәр дә ул Зәйнәп Фәрхетдиновның улы булмаса, бәлки ул тизрәк тә чыккан булыр, шулай дип уйламыйсызмы? Чөнки безнең менә җәмгыятьнең шундый кысаларга күрә тыга торган моментлары бар кешеләрне. Бик дөрес әйтәсең син, Лилия. Бик кызыклы кеше ул Акбулат. Менә булай сөйләшеп утырганда да шул кадәр тәртипле. Ул һәрвакыт нәрсәдә эшли. Менә бу материалны эшләп карыйм әле. Тегене яна аңардан шуның кадәр уңай энергетикасы килә. Һәм мин әлегәчә аңлап җитмим, ничек ул әле популярлашып китмәде икән дип. Ул бит шуның кадәр талант. Аллага шөкер инде, миңа да шый тавышлар да шый.
Неге? Ул менә әле музыкант дидек дә ул музыканың бөтен өлкәсен аңларга тырышып, бөтен нечкәлекләренә кадәр нитә. Тырыша. Әле бит әле ул музыкант, ул нине бетермәде, мәсәлән, нидер уку йортлары бетермәде. Менә шул хакта да сорарга теләгән идем сездән. Ул кулында кайбер кеше инструментлар тотып уйнап музыкант була, мәсәлән, клавишада, гитарасында, ул андый музыкантлар бар. Но бу как музыканың бөтен нечкәлекләренә анализ ясый, ул үзе фортепианода подбирать итә инде. Булай гына берничә генә җыры бар, ул теге шуңа күрә кызыксынып нитеп карый. Мәсәлән, музыканың калган ягыннан нечкәлекләрен төшенергә тырышып яши. Шул менә шушы студияда аңарга аның барысы да кирәк. Кирәк икән инде. Шул музыкантларны алар чакырып, үзләре заказ биреп, уйнатып, андый эшләрен эшлиләр. Булай менә бу шул яктан инде, әлбәттә, безнең бит инде һәрбер өлкәнең үзенең ачылып бетмәгән нечкәлекләре бар. Оның өстендә тотынгач, әлбәттә, уланы бөтенесен белергә тырыша. Без менә әйтәбез, без бер музыка турында сөйләп әйтәләбез, әйме? Мәсәлән, музыкант дигәчтен инде менә аранжировщик, мәсәлән, или нәрсәкә. Бу очракта, мәсәлән, студияда утыручы, как бы уже мине музыкант дип әйтәләм, чөнки анда күп без ишетмәгән моментлар бар, техник яклары бар. Менә ул якларын ишетеп, музыкада дөрес урнаштырырга кирәк, катлаулы. Шул яктан инде, әлбәттә, вакыты аның студия белән бик күп бәйле, әле үзе белән шөгыльләнергә әлбәттә ни кирәк, шулай ук вакыт табырга кирәк, табырга тырыша. Менә шулай безнең концертлар белән бергә чыгып, анда да чыгыш ясый. Үзенә аерым, бәлкем, берәр нинди не белән әле оештырырлар да, бәлкем инде әле группада барлыкка килер. Ансы инде алда тагын карарбыз, күрербез дигәндәй. Менә Акбулатны без бит әле Яңа йолдыз проектында да күрдек. Сез бик әйбәт этәргеч булды ул аңарга. Жюрида утыра идегез. Әйбәт этәргеч булды дисезме? Әйбәт, ул аңарга бер төрле стимул чынлап та бирде. Ул көтмәгәндә үзләре дә көтелмәгән. Сез чынлап та белмәдегез моны киләсен? Юк. Кем әйтүче, белмәдем. Пидер белмәдем. Чынлап та мин шоккаттым, мен дә бик нык ниттем. Мин бит әле әзерлек үземчә уйлыйм бит инде нинди булырга тиеш дип. Ул инде үзенчә һәрбер баланың үзенең карашы бит инде. Шуңа күрә үзенчә ярата, үзенчә яши, үзенчә сайлый. Шуңа күрә инде ул көтелмәгән генә бер ни булды миңа, удар, шок булды, әлбәттә. Әмма нидер башлангыч өчен менә андый конкурста ул сәхнәгә чыгарга теләгән, әмма яратып, янып кип теге теләгән нигә? Кешегә инде әйтегән җырчы булырга теләгән кешегә ул конкурста бик файдалы. Бик файдалы. Этәргеч булды, әлбәттә. Яш байыбылтын алып киткәндә, синең вакытың килә. Янган йолдызлар арасында, иң яктысы син, яңа йолдыз. Яктыр син бөтен дөньяларны, нурың булсын иң якты. Янган йолдызлар яктысында, иң яктысы син, яңа йолдыз. Әлеге мизгелләрдә тапшыруның матур, зәвыклы партнерына рәхмәтләребезне әйтеп үтәсе килә. Кейн Hair Татарстан, Татарстандагы Кейн брендының рәсми дистрибьюторы. Әлеге бренд чәчләрне карау өчен профессиональ косметиканы 2009 елдан бирле тәкъдим итә. Зур ассортимент, 100дән артык чәч буяулары, шулай ук шампуньнар, кондиционерлар, бальзамнар һәм чәч өчен башка файдалы продукт. Матур булыгыз, үзегезне карагыз. Сез нинди Зинә апа? Минме? Әйе. Кой вакыт,
таләп итергә яратам инде, алай. Менә ул бәләкәй генә эпизодтан мин нишләптер сезне бик таләпчәнә нидер дип уйладым. Әйе. Микрофонны монда алай итеп тотмыйлар микрофонны дип кенә әйтеп куйдыгыз. Менә бер җөмләдән әйтәм, аха. Әйе. Синең сүзеңә игътибар итсеннәр, иң мөһиме. Менә яшьләргә дә киңәш дип әле әйттегез дә, нинди киңәшләрегез бар дигән бер соравыңда. Шуңа күрә без инде үзебездә бөтенебез шулайрак булгандыр, әмма барыбер менә киңәш итегез, киңәшкә колак салырга кирәк. Киңәшне бирергә була аны. Әмма колак салмасалар, әлбәттә, аның бернинди файдасы да юк. Шул ук менә өйләнгәндә, кияүгә чыкканда нинди генә теләкләр теләмиләр, әйме? Анда, мәсәлән, шул ук, мәсәлән, мулла да укыганда, никахында да, нидә дә, әйме? Менә ул сүзләрнең төбенә төшенеп тыңлап утыручы бармы икән? Менә шуңа күрә тыңларга кирәк, һәрберсенә киңәшнең барыбер колак салырга кирәк. Бер тапкыр гына булса да үтәп, тырышып эшләп карарга кирәк. Шул вакытта була. Әйе, таләп тә итергә була, киңәш тә бирергә була, әгәр дә уны сиңа игътибар итмәсәләр, үз белдекләре белән җирсәләр, барыбер инде ул Яшьлек максимализмы үтеп тә үз китә. белдеге белән йөрүне бик ярата. Әйе, шуңа күрә бер вакыттан соң ул соңда булырга мөмкин. Шулай шул. Шуңа күрә өлкәнрәк кеше барыбер сиңа ул юк бар сүз генә юк бар сүз әйтми. Барыбер аның нигезендә бер файдалы бер ние була, фикере була. Шуңа күрә ала белергә кирәк. Ул тоже бик зур талант. Таләпчән булсагыз да, сез ниндидер кысаларга кертмәгәнсез дип аңлыйм. Улларыгызны әйме, музыка белән дә ниндидер шөгыльләндерү мәҗбүри булмаган име аларның бала чакларында. Әйе. Менә ул мәҗбүри булмады. Беренчедән, мин үзем калып таләп итеп утыра алмадым, чөнки менә гастроль белән киттем, мин дөресен генә әйткәндә бәйнә аңарга аунатып утырмадым. Ансы минем бик зур булдыксызлыгым, бик зур булдыксызлыгым. Беләсезме, чөнки мин аны әгәр дә өйдә калып, шуны өйрәткән булсам, мәсәлән, мин апа белән калалар, мәсәлән, кайдадыр кем беләндер шөгыльләнә, мин аны жәлләү дигән әйбер, ниндидер менә шушы нитте. Менә ул вазифалардан аларны бушатты. Һәм шуңа күрә менә бу музыкага керде, дәвам итмәде, укымады. Вот. Аннан соң үзе әйтеп куйды, нигә мин тотынмадым икән? Инде импровизация алып теге уйный башлаганы, теге үзеннән үзе теге. Менә шундый вакытында. Һәм менә шул таләп итү кирәк, кырында булсаң, үзең таләп итергә кирәк. Кемгәдер калдырып, мәсәлән, бармакларына суга, мәсәлән, нык теге кыйный, мәсәлән, инде Алай мәхәббәт өйрәтеп булмый инде. Алай, әйе, мин аны булдыра да алмыйм инде, әлбәттә. Әмма баланың кайсыяка талантлы мөмкинлекләр кайсыяка күбрәк икәнен кечкенәдән тикшерергә кирәк. Әйе, шуңа күрә тырышырга кирәк, ачырга. Һәм минем иң зур теләгем ана кеше баласы белән үзе шөгыльләнергә тиеш, үзе укытырга тиеш, үзе аның баласының балачактагы ниләрен көннен аңарга аның белән шөгыльләнергә тиеш, багышларга тиеш ана кеше. Менә шул минем үземнең шул нинде менә күңелемдә калган нәрсәкәй. Эш белән без бик мавыгабыз инде, әлбәттә. Ул бөтен миллион хатын-кыз бизнес-вумен, я булмаса бизнес белән нитергә шөгыльләнә, алдырга тырыша, алдынгы булырга тырыша. Әмма икесендә бер ничек тә бергә барып булмый. Бик күп нюанслары аның нитә югала. Шулай бик дөрес әйтәсез. Мин зур киңәшем шул. Хатын-кыз ничек тә булса да, әмма шундый кеше сайларга кирәк, ул сиңа мөмкинлек бирсен бала белән шөгыльләнергә. Менә шундый ниләр тандем булганда барысына да ирешергә була, әлбәттә.
Ләкин менә сез халыкка хезмәттә булгансыз инде. Сезнең яшьлек гастрольләр бик күп булган, бик күп концертлар булган. Дөрес аңлаусам инде. Булды инде. Сез популярлыкның пигында булгансыз, нәкъ менә әле әни булган чакларыгызда. Ул сезнең нык популяр вакытларыгыз. Мин хәтерлим, безнең өйдә сезнең һәрбер кассетагыз тора иде. Шул ук әти-әниләр мәсәлән, ниндер районга килдегез микән, без бу көзгө яңгыр ишеп ява, авылның беренче башыннан икенче башына чыкмаслык көн иде бу. Районга Зәйнәп белән Зөфәр килә дигәч, әти белән әни шул якыйып яуган яңгыр астында чыгып киттеләр концертка. Менә шундый халыкның шашып сезне яратып, алар хәзер дә бар инде, әлбәттә. Ләкин ул буын әзгенә теге яшьлек максимализмыннан авышканнар, алар инде бераз тынычланганнардыр. Ләкин менә шундый пиковый вакытларыгызда нәкъ менә әни булган вакытыгыз белән бергә туры килгән сезнең. Шул безнең яшьлек инде аларда баласы да булган, баласын да карарга өлгергән чиктер. Яшьлек дәрте белән инде тегесен дә карарга ашкынган. Менә шулай үтә инде ул вакыт, шул теге бөтенесе менә бәйнә бара бер генә чор инде ул. Бер вакыт Зөһрәнең Зифапаның бер җырында бер вакыт гына дип, на самом деле шул бер вакытта бөтенесен өлгергә кирәк инде, әлбәттә. Инде рәхмәт шул кадәрлек инде зурлап тамашачы килә иде концертларга. Ул бик тә куандырадыр. Шул көч биргән инде. Шуның белән бездә канатларны дәртләнеп биргән инде. Ярар, минем дә калдырып чыгып китәргә ышанычлы кешеләрем булды. Ул безнең Зөфәрнең апасы белән җизнә иде без инде менә шул. Аларга калдырып тордык. Аллаһка шөкер, алар безгә бик нык ярдәм иттеләр. Аллаһка шөкер, тәрбияләре бик нәтиҗәле булды. Аллаһка шөкер, чөнки теләсәгемгә калдырып киткәнне мин гомумән яратмыйм баланы. Мин үзем теге менә шул Үзбәкстанда да апаларда бер ел. Сез үзегез шул бала чакны үткәнгә. Сезнең бит инде әткәнегез Акшәшләргә дип чыгып китә дә, ялгышмасаммы? Сез Үзбәкстаннан соң әле дәва нигезгә кайтып яшисезме? Ничегрәк шундый момент була бит сезнең бала чакта? Шул мин үзем шуңа күрә нигәдер менә шул жәлләү, ничектер кызгану хисе калган миндә. Ничектер таләпләргә мин әзрәк кенә икенче төрле карадымдыр дип әйтәм инде балалар карата да. Ну, үзем ялгыз үскәнгә анда шундый ниндидер бер балачак бер ни калган. Үзлегүме нидер бер ни калган инде ул авырлыгы. Шуңа әйтәм, аналар балалары белән булырга һәр вакыт үзләренең мәхәббәтен, үзенең көчен күрсәтеп торырга тиеш. Анда инде теге батып җимереп, әле башта өйрәндем мин 5 яшьтән үк, мин русча сөйләшә дирем инде. Тел ачылганнан бирле. Шуннан анда аңлашадыр инде. Бары мин татар кызы идем. Шыр урыс арасында укып кара. Шундый бик нык не булды инде. Хәтта без инде сез бик сагынгансыз инде. Сагынуыз, алар белән үзең нитәсең инде, үзең ныктырасың, саклыйсың. Теге алар белән инде сугышып бетәдерик. Үзеңнекен эшләр өчен. Инде төрлечә кәчтеннәрне алып ыргыткан вакытлар булды. Бер тапкыр нигә каруселгә утырттылар. Әйләндерәләр. Калсын. Әллә нәрсәләр булып бетте. Башлар төшәйттереп. Шуннан соң игә килгәчтән тәки тегәргә мин дә буш калдырмадым теге малайны. Алар берәү генә түгел, бер өчәү иде. Без кызлар икәү иде. Берсе җыгылып төште. Мин тотам, җыгылсам да куркытам. Качилдә. Ой, төнкегә тигән вакытлары булды инде, ул да бүтән дөньяда яшәгәндә. Авылга кайткач кына ул әни канаты астында дигәндәй. Анда да сезнең менә шул чакларны сагынып искә аласыз, ниндер үпкә юкмы? Язмышка, әнигә. Ну, үпкәләсәң утырасың инде. Ничәдәсең инде аны хәзер име? Ничә еллар үткәч. Юк инде, анда бер юк инде. Кем теләми инде баласын гына кочаклап өйдә утырырга. Рәхәт кенә чыр булып торуын бөтен бала бит әле анасы эгоист та була. Бигрәк тә балалар алар бар, аларда эгоизм бар. Әгәр дә
бәләкәй аларга берне бирсәң тагын нитә ул сорый йомшаграк итеп дәрсәң тагын да шул нине сорый инде халәттә калгач инде теге аңарга тимәсәң өйрәтмәсәң ди ну шул аларда да бар инде андай таләпчәнлек шуңа күрә кайвакыт машин нәни менә шундый ситуациядә калуың синең әле ул тормышка бик каты торырга ни көч биргән уяткан бер жилкамы нәрсәдер тәрбияләгән инде Эшкә тотырлык булган кешенең. Конечно. Тауга менеп китәләр безнең абыйлар, апалар, ну миннән зураклар инде, күрше кызлары, күрше малайлары. Шунда тауда нәрсәдер тарталар иде. Нәрсәдер тарталар тегеләр. Миңа да мәди, дидем. Юк, мин карыйм, утырасызлар. Тегеләр шунда апаларга әйтмидерим шуны. Төшкәчтен нәрсә тәмәке тарткандар, нәрсәдер тарткандар тегеләрне дәшмидерим. Менә шул ничек инде, конечно, андай сатлык булып булмый. Менә шундый сыйфатлар, алар кешедә ниндидер бер ни уяталар инде, катылык. Үзсүзлелек булмаса инде шул. Балалар инде назда гына үскән бала гел икенче төрле. Мин үзем кызыгам. Кайвакыт гелән сихрында гына теге мәсәлән минем әти дә бит инде бик ни кеше булмады. Салгалаган вакыты да булды, салгалаган вакытта әни икенче хатыны иде минем. Әтинең ул да тик тотмыйдыр инде, әнинең мәсәлән теге йомшак кына булмады. Шундый вакытларда инде күрәсеңдә мәсәлән искә төшерәсең дә инде теге мин әйтәдем Хәбәрдәге гаиләләр иртән иртүк әнисе ни хатында торган шәйлекләренә кадәр куеп шәй бергә утырып ичеп мал карарга чыгып китәләр. Мәсәлән, менә мин шундый ни истә калган бик тә. Дип Силидри дә мин әйтәдем әнигә инде. Әни мин әйтәм, нигә син шундый әти тапмадың дидем инде. Нигә син нигә безнең әти шундый дип мәсәлән балачакта бит инде ул бүтәнсе матур булсын, рәхәт булсын, ничектер икенче төрле бит инде. Назда булырга тиеш, игътибарда, ихтирамда. Шул инде кешенең балачагы иң бәхетле чагы бит инде аның бүтән хисләрен, тойгыларын тыйып каласы килә. Бигрәк тә инде шул үскәчтән аны искә төшерәсең дә, һәм әйтәсең инде һәркемнең үз язмышы, үз юлы, үз ата-анасы. Шуңа күрә инде ниндидер шундый тормышның моментлары алар сине сынган вакытта менә шул ярдәм итәргә мөмкин, я сындырмый калырлык шул кайвакыт ниләр инде алар Барсы да тәэсир итә инде. Барсы тәэсир итә инде. Шундай моментлар бар инде. Тормыш кеше өчен дә җиңел түгел. Уйлап карасаң, авылда да, нидә дә, бүтән җирдә кеше бит инде балачага үз ни белән үскән. Мәсәлән, хәзер генә ул теге кулыннан тотып тегендә апаралар, кулыннан тотып монда укырга илтәләр, бер кружокка тегендә машинага утыртып алып китәләр. Мәсәлән, без инде чагыштырмача авыл баласы беренчедән бөтенләй үз ходына, үз җаена Юл ярган. Үскән кайтасың, җигереп чыгып китәсең урамына, ул тегендә шәһәрнекенә дә хас әйберләр, әмма шулай теге мәсәлән шул дәрсеңә әзерләдеңме, бу нәрсә белән шөгыльләнәсең дигән әйбер юк иде, бу эшне эшләдеңме? Әйтбеттеме, анасын дәрсеңә утыр. Китап артык укысаң, узак укыйсың, телевизор карау. Тоже узак телевизор карарга ярамыйдыр бит инде ул. Үзенә күрә инде. Менә Зәйнәп апа, менә шул бик популяр булып, мен гастрольләрдә йөргән чорларыгызны алыштырыр идегезме балалар белән утырган вакытка? Моментлары бар. Бар име? Ну, без барыбер алырга тырыштык үзебез белән балаларны. Йөрттек үзебез белән гастрольгә. Авыр булса да тырыштык. Ну, моментлары бар инде. Бераз гына, мин уйлыйм, соңрак кына чыккан булсам, нигә инде мәйтәм 40 көнне тулды концерт куярга. Оперныйда анда инде залларына шул башта оперный иде бит инде.
театры, оперы, балеты, Мусы Джалили да Сіз эшлейдик. вақытында инде концертлар Концерт эшлейдегез. неге кирәк булган икән дип минем шуны гына кай вакыт искә төшәде. Бик авыр, бик не булды. Ошатырга кирәк. Әлбәттә. Тегеләй булды. Менә инде Ул бит хатын-кызлар. әнигә, әтигә түгел ул әйберләр. Ну, Баланы ул яшәргә. имезеп торырга Аны бит инде кирәк. икенче яклап шул финанс да булган. Әйе, шуңа күрә шул финанс булмаганга күрә билгеле без аны Булдырырга куйган инде, тырышкан. эшләгән инде. Минем бит ашатып торучы ирем юк. Ирем дә бит минем сәхнә кешесе. Әйе. Шуңа күрә олай Стандым дисәң булып дә инде эшләгәнсез. яра, мин назланып нәзберкләп тегән итеп сайланып утырырга минем мөмкинлек булмады. Һәрвакыт инде үзем барыбер хәл иттем. Әзефәр миңа инде шулай ук әйдә, шулай булсын дип шулай киңәшләшкәндә без шундый фикергә килеп эшләгән эшләр инде. Ул чор өчен. Әлегә дә бу максимализм, ул вакыттагы яшьлек ние теге как бы әле 20 ничә яшь иде соң әле миңа 27 ул вакытта. Әйе. 27 яшь вакытларында эшләдек инде. Вот беренче концертлар, зур концертларны шул булдырам, алып барып чыгам. Инде әлбәттә әзерлек тә булган инде. Шулай итеп эшләнелде инде ул. Бер сүзсез, әмма менә бүгенге көндә менә син соравыңа җавап итеп шуны инде әлбәттә ник ашыкканмын икән. Бераз сабыр итәргә ярама, бер 3 ел. Әйе. Мин декретны алып утырмадым. Мин бер кайчан декретны алганы булмады. Башта филармониядә эшләдек, аннан соң оннан киттек. Яңадан монда НКЦга эшләргә урнашкан идем. Анда да торак булмагач, без аннан да киттек дә. Яңадан инде минем шул декретны алырга, минем государственный учреждениедән чыккан нем булмады. Теге декретны чыкмадым инде мин. Әй, алай итеп утыра алмадым. Яшәргә кирәк әлбәттә, барыбер шул тырыштык инде. Шулай. Аның каравы күпме җырлар, күпме мирас, күпме менә бүген татар эстрада сәнгатенең нигезен тәшкил итәрдәй күпме композициялар туган. Әйе, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Ул вакытта әле мондай аранжировкалар ясау юк иде. Мәсәлән, тере килеш уйнады безнең бик композиторыбыз Азат Хусаинов, аның кырында скрипкада безнең флейталар, барабанны ул вакытта сирәк аладырык, әмма һәрвакыт менә шундый инструментальный сопровождение белән эшләдек инде. Тере инструментлар, гитаралар, гел һәрвакыт тере килеш уйнады мәрхүм Рөстәм Муллин. Вот. Сез гелтерегә җырлый идегез. Е. Гомумән хәтта оештыручылар сезгә Зәйнәп ханым, әйдәгез плюска эшлик инде, съемка бара, запись бара дигәндә дә сез бик авыр эшлисез бугай плюска. Сез һаман да әле плюска эшләргә тырышасыз. Мин җырлый алмыйм плюска. Вообще җырлый алмыйм. Шуңа күрә инде мин һәрвакыт шул тере килеш җырлыйм. Эшләп торасыз. Әйе. Ул вакытта менә шул нәрсә ул вакыттагы тупланган җырлар, әйе, алар берсе дә югалып калмый. Менә бер вакыт узу белән ул вакытта бераз гына популярлашып китмәгән җырлар, мәсәлән, бүген көндә алар төс алырга мөмкин. Яңадан аларга әйләнеп кайтып, мәсәлән, әлбәттә ул барыбер хәзинә, ул бары тупланган материал, эш һәм күп кенә авторларның, композиторларның, шагыйрьләрнең инде ул иҗат җимешләре алар тупланып, бернигә матур итеп көйгә тавыш белән тәкъдим ителгән уже материал бит ул. Күп эш инде ул, зур эш инде ул. Без аны яздырдык, үзебезнең студиялар снимать итәдик. Күпме бер кассетада 20 ничәме җыр иде, күбрәк булмаса без аны снимать итеп, шунда ул бит бөтенесен бергә оркестрда уйный, син дә җырлыйсың, катлаулы эш. Без аны шулай итеп яздырып, ниләрдә, кассеталарда сакланып радиостанцияларга илтеп, архивларга, радиостанцияларга, ул бит инде безнең тарафтан куелган эш инде ул. 30 җырны кассеталарга туплап, ул бит инде ул вакытта осталыкны да ниткән инде, таләп иткән ул вакытын, һәм вакытында яздырып калдыру. Менә бүгенге көндә күп кенә җырчы, яшь җырчылар карап торам, алып җырлыйлар. Мин элек җырлаган безнең башкарган җырларны җырласыннар миңа. Мен кайберәүләр шалтыратып
нетесезме, биресезме ди җырны мәйтәм. Алыгыз күңелемә ятканнары на бер сүзсез мәйтәм, рөхсәт итәм, җырлагыз дим. Күңелемә бик барып бетермәгәннәрне ни җавап кайтарганым юк. Һәм инде әлбәттә мин бары тик шул тик алып җырлаулар ягында гына булсын. Менә бүген Җырласыннар. алып җырлау дигәннән Гөлназ Асаева ялгышмасам буран, дулый буран. Әйе. Җырлый сезгә ошыймы? Наилнеке инде, Наил. Мин дә әйтәм, менә һәрбер кеше үзенчә бит тәкъдим итә инде. Вообще минем кешегә карашым хәзерәк шунысы бар, мин продюсерлык ниемдә. Теге кешегә образын тудырга ярдәм әйтәләрем, я мин образын тудырырга киңәш бирергә бик әзер. Мәсәлән, шундый ниләрне дә кулланып күргән вакытта миңа кайбер ягыша бетми аның. Кайбер тулайым булганда үзе как ни җырчы буларак, әлбәттә үзен-үзе менә шулай уже апчыккач, ниткәч, халыкка тәкъдим иткәч инде теге яхшы дим, яхшы. Вот башкара инде мин алай теге нитмим, начар башкармый. Теге үзеңнең теләгең башкарган җыр булгачтан, әлбәттә аны икенче төрлерәк ишетәсе килә. Мәсәлән, мин аны бу момент белән җырлыйм. Миңа кабатларга кирәкми мине. Тапсын, тәкъдим итсен бүтәнчә, бу вакытта мин аны кабул итәм. Ә мин мине кабатлаганнарын, мәсәлән, Булды бит инде бу әйбер. Ул бит инде как-то не түгел инде. Әгәр эзләнеп үзенең шул үз йөзен ачарлыгы булса кешенең, шул вакытта кызык. Менә сез икегез дә шул кадәр иҗади көчле кешеләр булгансыз, һәм андый кешеләргә сәхнәдә генә түгел, тормышта да бергә яшәү бик үк җайлы булмагандыр һәрвакыт. Менә шул мөнәсәбәтләрне нәрсә саклап калды икән, һәм бүгенгәчә менә Зәйнәп Зөфәр гаиләсен нәрсә саклап калды икән, ничек ул Зәйнәп апа? Чөнки менә Хания пашрагында да бит инде шундый икесе дә иҗатта булып бергә була алмаганы. Менә хәзер Эльмираның ничек, ләкин менә сезнең ничектер тоткансыз сез аны. Алып баргансыз. Зөфәр абыны да туры юлдан тоткансыз. Туры юлдан. Кешенең үзеннән тора инде. Туры юлда кешене Сезне журналистлар бик күп тапкыр айырды, бик күп тапкыр кавыштырды. Менә ничек баланс сакланып калды икән? Хәрештә дә бер-береңә иң беренче чиратта хөрмәт булырга тиеш. Хөрмәт итеп яшәсәң, була инде. Ул теге гел мәхәббәт белән генә дә алмый. Мәхәббәт ул бер-береңә шул теге взаимопонимание, взаимоуважение дигән әйбер. Шул булганда вакытта милтәләп итеп булмый. Мәсәлән, мәхәббәт дип сөеп, сөйлү, ишеп кенә яшәп булмый. Бу тормыш инде үзенең тормыш гади теге ни таләпләре, бик катлаулы таләпләре, гади генә әйтсәң дә, карасаң, күзектән карасаң да тормышның эченә кирип киткәч бик катлаулы. Соң нәрсә дип әйтим инде? Менә сез сәхнәдән карап торышканда шундый искиткеч ханым, яшь вакытта тагын да башкачарак булгандыр әле, улаймы? Сезгә гашыйк кешеләр дә әз булмагандыр. Шуның кадәр һәр яклап менә гүзәллеген, даими тавышын да Аллаһ Тәгалә сезгә иеп биргән. Зөфәр абый да шулай ук сезнең элегрәк интервьюларыгызда укыганым бар. Армиядан кайтты, безнең төркемгә килде. Шибәр, кап-кара егет дип сез аны искә аласыз. Нидер зур мәхәббәт булган инде баймы? Мәхәббәт булмаса кеше белән аңлашып озак еллар торып булмый, бер сүзсез. Ул теге очраклыгына хәл түгел инде. Мәхәббәт әлбәттә бер-берегә хөрмәткә әверелә, тыңлый белү, бер-береңдә ул бит әле ул мохтаҗлык, бер-береңә мәсәлән. Димәк, миңа аның киңәшләре, миңа аның ниндидер эше, шөгыле ошаган һәм мәсәлән матурлык белән я булмаса кыяфәт белән генә дә түгел, кешегә әгәр дә синең әгәр дә теге эшең ниндидер бер тәкъдимең нинди ошамаса, әлбәттә ул теге тышкы кыяфәт белән ни белән генә бер нәрсә дә алдырып булмый. Ул тормыш иткәндә бит инде
анда бит бизәнеп йөрмисең, гел формада булмыйсың, мәсәлән, инде оның шаһитлар инде да иң мөһиме бер-береңне аңлый күрү, бер-береңә кирәклегеңне менә шул кешене яшәтә дә инде. Күп очракта ир белән хатын-кыз арасында барыбер бергә яшәү, бергә булу кирәк. Чөнки бик күп без булдыра алмаган, никадәр генә көчле булып та, нинди булдыклы булып та тотнасың икән, син барыбер ул эшне ираттан башка вообще тотынып та торырга ярамый. Аны ул ират эше, тыгылырга да кирәкми. Менә әйтәм бит, шу унитазны гына индәйме. Ясап куйыгыз бүген үк. Зәйнәп кайтып җиткәнче. Элеге алайса кайткач. Кулкышта мәсәлән, шул тагын ул бүлмәдә инде. Менә барыбер ират эше, мәсәлән, ират эше инде. Сез үзегезне шулай куясыз, әйме? Мәсәлән, менә андый эшләргә тотынмыйсыз. Ну, мәсәлән, менә мин кичкенә вакыттан шул теге техника, машина йөртү, техникада ниту, баян, техника, менә ул минем өчен ират эше булып күңелемә кергән, әйме, баянда уйнау, мәсәлән. Нигәдер. Гитарада уйнау, мәсәлән, тоже. Минем өчен ул хатын-кыз башкаруда мине кабул итә алмыйм ул эшләрне. Менә ничек эшләсәң дә, чөнки минем ошол абыйлар, әти, алар әйбәт аңлап, бөтен ничкәлегенә кадәр ул техника дигән әйберне, механика дигән әйберләрне алар эш итәләр иде. Мәсәлән, миңа аларның югарылыгында белмәгәч, миңа ул ничектер, ничек Сез максималист инде алайса, менә күрәмсең. Алар мин менә аның кебек яхшы эшләмәсәм, эшләп тотынмыйм даймы. Белгәнемне яхшы итеп эшлим. Шулай үзе. Нәрсә кигән? Мәсәлән, машина йөртү. Ничек хатын-кыз зарулем инде. Кирәк, бүгенге көн таләбе. Хәзер мин дә үзем дә өлгереп беттем өлгерәм инде. Ничек инде мин ике улым бар аркылы, мәсәлән, малайлар бар аркылы эш әдәм буларак өйдә. Мин инде руль артына утырып йөрим. Менә минем өчен тоже. Караганда дөрес уйлыйсыз. Әмма төрле без инде шунысы бергә эшләгәчтен бер юлдарак булгачтын һәр вакыттагы ул мине алып бара, алып кайта дигәндәй. Шунысы да инде әзрәк нитәем шарта бу ситуацияны. Но хатын-кыз бүгенге көндә рульсез бер нәрсә эшләй алмый. Бүгенге заман хатын-кыз инде тырышып китте. Яхшы ул бер яклап әйбәт инде. Анда син мәҗбүри нитмисең, теге һәм үзең ирекле буласың, мәҗбүрләп үзеңнең эшеңне такмыйсың кемгәдер инде. Икенче яктан караганда бу бит кайгыртучанлык, киресенчә. Мәсәлән, менә сез съемкага килдегез, сезне Зөфәр абый озатып килде көзгө клип төшергәндә, съемка. Ул сезнең сумкагызны да күтәрә, ул безгә дә булыша, утны да тегеләй булай төшсә әйбәтрәк. Туалетта ясамый? Туалетны ясамак, Зөфәр абый. Бер яктан бу бит кайгыртучанлык, туалетны ясарга кирәк. Кайгыртучанлык, ул якларын бер сүзендә юк. Шулай инде. Бер юлда эшләгән, бер эштә, бер профессиядә булгач инде. Бер шөгыль белән шөгыльләнгәч, әлбәттә ул кирәк инде, ничек булай инде. Теге бармый карасын, ничек булай инде ул. Мин ничек бармыйм. Водитель нанимать итеп йөри алмыйм, минем водителем юк. Мәсәлән, миңа кулайрак инде. Үз кешегез. Троллейбус, трамвай, әле мин йөргәнем бар, автобуста да. Мин шул теге аптырап торган кеше түгел, ул ягымда бар. Теге утырып менеп китергә магу аерымына куядыр. Барасың, мин магазинга чыгып китәсең, я шулай рәхәтләнеп утырып кайтам. Троллейбуста да, автобуста да ул теге син зауыклы дисең дә кай вакыт ни теге һаман киенеп, менә магазинга чыгып керәсең, ике пакет тотып кайтып, теге мәсәлән андый очракларда бит каблук белән ил нәрсә белән аны җайлаштырып, шул ситуациясына карап киемен киеп чыгып китәсең инде, мәсәлән, андый моментлар бик күп инде ул тормышта. Сез җайлашмасагыз, җибегән булсагыз, бүген Зәйнәп Фәрхетдинова статусын тотып та тора алмаган булыр идегез.
бәлкем инде, но бер ничек тә менә олай гына да дип әйтеп булмый. Әгәр дә синең кыргында акыллы, аңлый торган кеше булмаса, син кешене бер ничек тә миндик белән бер нәрсәдә нитәлми, добиваться итә алмыйсың. Әгәр дә кеше синең аңлый торган менә шул үз кешең булырга тиеш, кирәк. Булай теге безнең бер-беребезне аңлау бүгенгә кадәр бәлкем шуңа күрә ул да аңлашалырлык, миндә аңларлык кеше булгангадыр инде. Менә шул тормыш юлында иң мөһиме яшьләргә бит инде менә шуны сайлап ала белү. Теге ни генә түгел, әлбәттә ничек диләр әле ул теге Гашыйклык халәте. Гашыйклык халәте генә түгел, әлбәттә менә шул бер-береңне тулландыра алырлык сыйфатлары булганга күрә инде әлбәттә инде барыбер тормыш нисез тормый инде ул. Теге сикәлтәсез табак савып ватылмый тормый дигән әйбер. Без дә кычкырышабыз, әйтәм бит инде. Безнең дә ул төрле моментлар булган нары бар инде. Менә шуңа күрә ул ди моментлары мин үзем яратмыйм. Мәсәлән, балалар янында нисәкәдер ачыктан-ачык алып сөйләшергә, балалар кырында теге ниту разбирать итүләрне, ситуацияларны менә үзеңгә. Менә мин иң яратмаган шул. Менә кайвакыт менә дөресен әйткәндә Зөфәр икенче төрлерәк, ул бераз әйтеп куярга мөмкин. Менә мин аны шәйберне яратмыйм, мәсәлән. Менә безнең шуның аркасында да безнең конфликт килеп чыгарга мөмкин. Мин бер сүз әйтәм, ул юк алай түгел, булай дигән, аңарда турылык та бар. Ул туры да әйтә, әмма мәсәлән, мин үзем турыга әйтмәсәм дә, мин үзем бик беләм миңа ул сыйфатның җитмәгәнлеген. Һәм мин әйтәм, ярар. Бу очракта да шулай. Җайлап кына әйтсәк тә була бит, Әйе, җайлап әйтергә була. Нигә соң турыга бәреп шулай әйтергә? Барыбер тормышны әйтәм, син аны әйтеп бетерә алмыйсың, төзәтеп бетерә алмыйсың, алай итеп кенә. Бик каты шулай ук ситуациялары бар бит инде. Өйдә дә, шул бөтен җирдә, шуңа күрә бу очракта инде безнең әзрәк кенә безнең аермалык бар, шуңа күрә конфликт та шуңарга килеп чыгара, хәтләнеп әйтеп, аңламадың син мине, юк, менә син миңа нишләп аңлатып бетереп әйтмәдең дип. Әйтәм, ничек итеп ничек аңлатып инде. Билгеле бит инде булай да әйме. Әйтәм, да кая әйтәм, ничә ел бергә яшәйбез, караштан ник аңламыйсың, әйтәм, ник без синең белән караштан гына аңлашмыйбыз. Әлеге мизгелләрдә тапшыруның матур, зәвыклы партнерына рәхмәтләребезне әйтеп үтәсе килә. Кейн Hair Татарстан, Татарстандагы Кейн брендының рәсми дистрибьюторы. Әлеге бренд чәчләрне карау өчен профессиональ косметиканы 2009 елдан бирле тәкъдим итә. Зур ассортимент, 100дән артык чәч буяулары, шулай ук шампуньнар, кондиционерлар, бальзамнар һәм чәч өчен башка файдалы продукт. Матур булыгыз, үзегезне карагыз. Улларыгызга нинди тормыш иптәше телисез, Зәйнәп апа? Сез нинди кайнана булырсыз икән? Нинди дәвани булырсыз икән? Сез хакта уйлыйсызмы? Уйлыйм инде, ничек уйламыйсың? Әйе, барсы да башка керә, уйланыла инде. Менә бер-берсе аңлаша торган кирәк инде. Ничектер үзе кебекләр. Үзе кебек, мәсәлән. Бүген Зәйнәп Фәрхетдинова нәрсә турында хыяллана? Нәрсәләр өчен үкенәдер бәлки. Сезнең бер постыгызда укыган идем, гомер онытылмый торган
яралар була гомер, калган үкенечләр була дип. Менә бүген нинди дә булса үкенечләр борчымы сине Фәрхәтинованы? Үкенеп яшәргә язмасын. Әйе, шуңа күрә үкенечләр булмасын өчен ул кешегә бит инде Аллаһ Тәгалә биргән шундый мөмкинлек, уйлау, аңлый, барыбер инде. Әйе, кайбер әлегә бая шул сүз ни бәйләнеп кайтып, алып бетермәгәнне тормышта кеше үзе өстендә шөгыльләнеп, шуны алып бетереп аңларга тырышырга тиеш. Инде әлбәттә, үкенеп яшәп, үпкәләп яшәп бернинди файда юк. Әйе, шуңа күрә һәр кешенең үзенең менә инде тормышта карашы бар, бер нәрсәдә бер-берсе белән, бер кешедә бер-берсе белән кабатланмый, берничек тә әйе дип әйткән, ризалашкан вакытта да ул бүтән әйбер әйтеп ризалаша, син икенче әйбер уйлап ризалашырга мөмкин. Шулай. Шуңа инде мин уйлыйм инде бары тик үзеңә биргәнне кабул итеп, әйбәтләп, аның инде әлбәттә бар булганына рәхмәтле булып, Ходай Тәгаләдән сиңа биргән, мәсәлән, саулыгын, Ходай Тәгалә биргән сиңа кыяфәтеңне, нәрсә бирсә дә, нинди кыяфәттә булсаң да барыбер бар булганына инде әлбәттә без куанып яшәргә инде тиеш. Шундый барыбер үзеңне тегин итеп торырга кирәк, оптимизм белән сугарып торырга кирәк. Әлбәттә без беләбез, горизонтны барып җитеп тотып булмый. Барыбер без анда барсак та, никадәр барсак та, бу кадерле гомердә үзебезнең шушы гомеребез кадерле, юк бар белән әлбәттә теге вакланмыйча, аптыратмыйчан үзеңне. Менә аптыратырга ярамый. Шулай шул. Без инде бигрәк тә хатын-кызлар чыкынабыз, нәрсә булса да, нигә бу булай булмагансы? Менә бераз гына аның өчен инде әлбәттә укырга кирәк. Нәрсәдер кызыклы материаллар, әйме. Шуңа күрә бүгенге көндә бигрәк тә катлау тормышта психологиялыктан үзеңне бик нык нитергә кирәк. Подпитывать итәргә кирәк, тотарга тырышырга кирәк. Менә Зәйнәп апа сезнең белән бәерле һәр интервью ул иртәме шул матурлык, зәвык турында киләме? Һәм менә бер интервьюларны укыганда мин бик үзем өчен кызыклы булды. Хатын-кыз бары тик 50 яшьтән соң гына пластик операция яки үзен үзгәртүгә багышларга тиеш, үзен ничек бар шулай кабул итәргә тиеш дип әйткәнлеге сезнең һаман да шулай уйлыйсызмы? Һәм ничек үзегезнең матурлыгыгызны үзегез ничек саклыйсыз? Уйлыйм, шулай дип уйлыйм. Мәсәлән, хәзер менә егетләребезгә кызларны сайлаганда, значит, тегени үз төсеме уланың бүтән төрле тотырганмы, уланы бит аңлап, вроде бы танышканда бер төрле иде, тагын икенче төрле. Ул үзеңне юк бар белән нитү. Менә ул ваклауга да әйләнә, вакыты белән әле ул шулай барыбер ничек кеше ярала, шулай инде ул яши бит инде, аны кулын, аягын Ходаем биргән икән, шуның белән инде кабул итә белү бик зур эш бит әле ул. 30 яшькә кадәр, мәсәлән, какойында 45 яшькә кадәр инде хотя бы түзәргә кирәк инде. Онан соң ул бит әле ул организмга ул нәрсәләр, ботокслар, фәләннәр, фәсмәтә, ул бит копиться итә. Ул бит әле хатын-кызның бала табасы бар. Ул балаларга генетический уровеньдә, ДНК уровеньдә ул бит әле әллә ничек булып теге ДНКга кергән мөмкин. Ул бит әле бу потомкта булмаса киләсе потомкта нәрсәдер китеп чыгара. Ул турда уйлыйсыз. Ул турда уйлавычы, мәсәлән, бит кешелекне без үзебез битерәбез. Шуның кебек булып чыга. Ләкин бит сәхнә гел матур торын таләп итә. Менә шуңа безнең кызлар да бәлки нәрсәдер зурайта, нәрсәдер үстерә, күпертә торгандыр. Зурайту, ул инде белмим. Менә бала тапканнан соң бәлкем инде хатын-кыз андый цикл, андый периоды биткәннән соң үзе белән шөгыльләнсә, үзе белән шөгыльләнсә ярый. Менә балалар тапканчы үзеңне бар хатын-кыз саламәт бала табу турында уйларга бит инде, әйме? Шул турында уйларга тиеш. Яңадан киләчәктә барсы да яхшы булып тәмамлансын өчен тормышта. Менә ул турында алдан уйларга кирәк бит инде, әйме? Мәсәлән, ул бит саулыгыңа зыян китерү барыбер ул. Аны әйтмиләр генә күп очракта, мәсәлән, шул ук битләрдәге нәрсәләрне инде ул зыянлы әлбәттә, ул бит инде. Сүзегез бер тапатмысызмы? Ну, как тебе сказать? Шул кадәр матур булай гына булып булмыйдыр бит инде бу кадәр матур. Юк инде, мин казат менә монда кош арасына казаттым, потому что мин шуны
Мен әйтәм, Европа җырчыларын җырлыйлар. Мен әйтәм, шундый көчле җырларны югары ноталарны алып теге җырлый инде мәйтәм. Нигә соң мен мәйтәм, моның кашы да селкинмисең, бите дә селкин. Ничек шулай? Беләсеңме, мен көзгә алдына килеп шулай җырлап карыйдыр инде. Ничек юк мәйтәм, бу нишләп мин шулай булып тугансың мәйтәм. Нигә минем һаман менә шунда кашларга, биткә эмоциялар килеп. Сезнең натураль. Натураль килеп чыгасың ул, мен әйтәм. Көч бирмичә, битемне үзгәртмичә җырлап карыйм. Булмый малай. Ул, оказывается, на самом деле, аның сәбәбе бар икән. Шул болт кош араларына теге ни катнашып, казатып, ул селкенмәй икән ул. Шуның белән теге селкенгән сайын ул теге тәмнәмдә ярык кала да кала инде, тирәнәя бит инде ул. Вот, менә шундый секретлары бар икән аның кайырсын. Но мин юк инде, мин замандан калышырга тиеш түгел. Мин бит инде хәзер яшем дә бар, бераз гына инде теге үзсүзлекләр бар, хатын-кыз үзсүзлелеге бар. Чөнки матур булып каласы килә дигән нәрсә бар. Матур булып торасы килә. Аякта йөргәндә, әле сәхнәдә җырлаганда, әлбәттә, миңа яздылар, берәп, безнең бит сезне әшәк итеп күрәсе килми дип, матур итеп фотога төшегез дип, менә мин шуның өчен матур итеп фотога төшәм, матур итеп. Әйе. Күп кеше сезгә карап, бүген үзен-үзе карый. Әйе. Минем кистергәнем, алдырганым, теге ниткәнем юк, конечно, ябыштырганым юк. Күргәнем юк. Андай әйберләрем юк. Үземнеке инде натураль. Кашны буебыз инде, кершән сөртәбез инде. Бар, ансыз булмый, әлбәттә инде. Матурлык турында сөйләгәндә, без матурлыкка омтылганда, шул бераз бар инде, юк түгел инде. Әйе. Зәйнәп, матурлыгыз әле озак еллар тамашачыны да, үзегезне дә, якыннарыгызны да сөендереп торсын. Әйме, сезгә алдагы көннәрегездә уңышлар телибез. Әлеге чәчәк бәйләмендә безнең хөрмәтебез итеп кабул итеп алыгыз һәм киләчәктә, Алла бирсә, әле сәхнәләрдә, проектларда, уртак эшләрдә сезнең белән күрешеп, аралашып, сезнең акыллы фикерләрегезне тыңларга насыйп булсын иде безгә. Рәхмәт, Лилия, исән сау булыгыз. Картаймагыз бердә. Рәхмәт. Рәхмәт чакыруыңа, ярыймы? Рәхмәт бик зур сезгә. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык артисты, татар эстрадасының йөзек кашы, асыл ташы Зәйнәп Фәрхетдинова булды. Ә мин исә сезнең белән нәкъ бер атнага сау булашам. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән-имин булыгыз.